Шатлыкларын ишеттерер өчен туган ягы кирәк кешегә. Үзәк китапхана хезмәткәрләре күренекле якташларны барлый. Алар белән туган җирдә очрашулар уздыра. 19 апрельдә Олуг Халим, археолог, тарих фәннәре докторы Казанның 1000 еллыгын дәлилләгән Фаяз Хуҗин белән җылы дустана очрашу оештырылды. Төшләрдә күрә башладым соңгы вакытта үзебезнең якташларны, үзебезнең авылдашларны, хәтта моннан 50 ел элек үлгән кешеләрне сагындыра. Шуңа күрә инде бераз сагыну хисләрен басар өчен, димәсәң, булам, һәм шундый фикер белән һәр вакыт китәм, җәйдән киткәндә, инде авылдан киткәндә, ешрак кайтырга кирәк икән. Менә бу сулы елгаларның башы кичкенә инешләрдән башланган кебек, һәрбер кешенең дә иҗат шишмәсе туган җиреннән калкып чыга бит. Туган төбәгебез зәйкләренең табигаты матур булгангамы, урман кырлары, җәйрәп яткан басу игеннәре матур булгангадыр инде. Районыбыздан күп кенә күренекле шәхесләр чыккан. Алар белән без бик горурланабыз. Рабит Батулла, Фаяз Хузин, Мансур Хасанов, Мәдәрис Агъләмов, Хатип Миннугулов кебек кенә кешеләрнең исемнәрен атаудан нинди абруйлы зәй җирендә яшәгәнебезне аңлата. Зәйгә 370 ел. Фаяз Хуҗин шәһәребезне археология өчен перспективлы төбәк дип саный. Археологик истәлекләрдә монда бит тулып ята. Әле аны тикшерелмәгәннәре күпме, әйме. Зәйнең түгел туган елы да билгеле түгел. Дөресрәге. Ул зәй крепосте салып кую әле бит ул зәйнең барлыкка килүе дигән сүз түгел. Буш урынга крепость салмыйлар. Димәк, монда кешеләр яшәгән инде, аңа тикле. Якташның археолог булып китүендә туган авылы Карманда тапкан борынгы бронза чоры хәзинәсе зур роль уйный. Миңа билгеле булганнар арасында бронза гасырында илгәрге тимер, ягъни безнең эрага тикле инде 2-1000 еллыкларда кешеләр яшәгән. Шуларны өйрәнергә кирәк иде. Кичә югары мәгълүмнәрнең якташның балачагын чагылдырган тамашасы белән башланды. Берсе су анасы, икенчесе Шүрәле турында. Су анасы! Чарада Фаяз Хуҗинның тормыш юлы эшчәнлеге кызыл җеп булып сузылып барды. Элек бит укыйлар иде, таушалып бетә китаплар. Ну берсе әйбәт. Ул Каверинның «Два капитана» дигән китабы. Бигеш мәктәбе җитәкчелеге, классташлар, үзешчәннәр чыгышлары якташ күңеленә хуш килде. Раскопкалар алып барганнар, тапканнар, сөңгеләр, ниләр истә калган. Эх, ул абзыйны күреп, менә шул төшне күрсәтсен, хәтта безгә дип шул истә кирип калган. Яшәргә дә вакыт калмый, дөнья кулы барыбыз. Гомерлеге килмәве, гомер үткәч барыбыз. Нинди генә дәрәҗәләргә ирешсәң, урыннар биләсәң дә, кешегә үзенә яшәргә көч алу өчен туган ягы, якташлары белән элемтәсе булу бик кирәк. Резима Кашапова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.